Кырмыскалы районы Бозаяз авылында яшәүче безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез һәм кызыбыз Мөнирә Хәммәт кызының матур юбилее 60 яшы. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың узын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, матур итеп яшәргә язсын. Төпле киңәшең, жылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Җырымның моңа, тормышымның нуры, кадерлем минем, газизем минем. Игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез-шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен. Сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Котлау сәламнәрен кызыгыз Милена, кияүгез Евгения, оныгыгыз Егор һәм әниегез Мәдинә апа җибәрә. Мөнирә Хәммәт кызы, җыр бүләкне кабул итеп алыгыз. Көксел тыман сарыған, еллар яткан инде арыған. Йолдыз яулады еп, тәрәз ашқан идем, боз яңгыры тиде яраған. Үзмәле җиле үзмә бәгырьләрне, тамсындырман узлап дәшептә. Хәтерегенә саклый ул хисләрне, кайтып булмый кабат яшьлеккә. Үзмәле җиле үзмә бәгырьләрне, тамсындырман узлап дәшептә. Хәтерегенә саклый ул хисләрне, кайтып булмый кабат яшьлеккә. Йөргән сукмакларына урый таныш моңлар, чынлап куя күңел кыллары. Бергә булды кичәләре, бергә иде хисләр, ни куерып гомер юллары. Үзмәле җиле үзмә бәгырьләрне, тамсындырман узлап дәшептә. Хәтерегенә саклый ул хисләрне, кайтып булмый кабат яшьлеккә. Үзмәле җил үзмә бәгырьләрне, тамсындырман узлап дәшептә. Хәтерегенә саклый ул хисләрне, кайтып булмый кабат яшьлеккә. Йөргән сукмакларына үскән алсу гөлләр, чык яшьләре коела талларда. Гомер изе түгел, быек сүзе түгел, моңланганлар бидрә талларда. Үзмәле җил үзмә бәгырьләрне, тамсындырман узлап дәшептә. Хәтерегенә саклый ул хисләрне, кайтып булмый кабат яшьлеккә. Үзмәле җил үзмә бәгырьләрне, тамсындырман узлап дәшептә. Хәтерегенә саклый ул хисләрне, кайтып булмый кабат яшьлеккә.